Сәлеметсез, эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Сулыкларда фаҗигаләр саны арткан. Янгынны сүндерүгә карый булдырмый калу хәерле. Азнакай районы мәчетләренең берсенә ширек гасыр. Җәйнең 2 ай эчендә 8 бала һәлак булган. Республикада судагы югалтулар саны әнә шундый. Нигездә фаҗигаләр балаларның үзләренә бирелү аркасында килеп чыга. Бу хакта Татарстан Республикасы кеше күмәләр буенча баш дәүләт инспекторы Юрий Венедиктов брифингта хәбәр итте. Куркынычсызлык чараларын иң еш бузулар турында тулырак Оля Берамалова. Татарстан кеше суднылар буенча баш дәүләт инспекторы Юрий Венедиктов сүзләренчә, республика сулыкларында фаҗигаләр саны арткан. Июнь-июль айларында 39 кеше үлгән, шуларның 8 бала. Узган ел бу сон 51-гә җиткән. Алайда 41 кешене коткарып кала алалар. Алар арасында 2 бала. Основные причины гибели людей на воде предоставлены на слайде. Это в основном падение в воду в связи с ухудшением здоровья погибло 12 человек и купание в необорудованных местах. С начала купального сезона погибло 34 человека. Конечно, особую озабоченность вызывает гибель детей в указанный период. Она возросла. Пляжларда тикшерүләр корбаннар санын киметү максатыннан гадәттән тыш хәлләр министрлыгы районнарының методик тәкъдимнәр әзерләгән. Алар арасында информацион табличкалар урнаштыру, пляжларны патрульләү, коенучылар белән шулай ук балалар учреждениеларында инструктаж үткәрү. Белгеч фикеренчә, фаҗиганы булдырмый калу чаралары тулысынча үтелгән районнар бүгенгә аз. Основная наша задача органов всех видов власти Республики Татарстан – это создать условия безопасного отдыха граждан около водных объектов пляжей, так как купание – один из массовых видов отдыха населения. Республикада 529 кешедән торган 159 патруль төркеме булдырылган, 33 мең мәгълүмат белешмәсе таратылган, 1112 су коенырга тыелган аншлаг куелган. Куркынычсызлык кагыйдәләрен бозган өчен 76 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Балаларны караучысыз калдырырга ярамый, аларның йөзә белү, белмәүләре дә мөһим түгел. Ярда калган ата-аналар бер генә мизгелгә дә уяулыкны югалтырга тиеш түгел. Бу фаҗига белән тамамланырга мөмкин. Бүгенге көндә бу иң куркыныч хукук бозу төре. Бүген Татарстанда 47 пляж ачык, тагын 153 су объектлары янында ял итү урыннары контрольгә алынган. Оля Байрамалова, Марат Хәлиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ел башыннан бирле Әлмәттә 222 янгын теркәлгән. Аларда 3 кеше һәлак булган, 4 кеше зыян күргән. Узган ел бу чорда янгыннар күбрәк булган, аларның саны 320-гә җитә. Анда 13 кеше һәлак булган, 6 кеше зыян күргән. Быел янгыннар азрак булса да шатланыр урын юк. Кичә генә дә Әлмәт районында 2 янгын очрагы теркәлгән. Нагорный авылының Үзәк урамында 15 сагать 39 минутта печән яну турында хәбәр килгән. Урынга чыккан коткаручылар 15 квадрат метр мәйданда печән януын терки. Бәхеткә, һәлак булучылар һәм җәрәхәтләнүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. Әмма кадәр берничә көн алданрак шундый ук коры үлән яну очрагы югары Акташта теркәлә. Авылның Зәй урамында басуда печән янып китә. Нәтиҗәдә ут 4 түк печәнне юк итә. Янгын мәйданы 8 квадрат метр тәшкил итә. Янгынның сәбәбе ут төртү. Һәлак булучылар һәм җәрәхәтләнүчеләр юк. С начала пожароопасного 2022 елның янгын куркынычлы чоры башыннан бирле районда коры үсемлекләр һәм чүп-чар януга бәйле 111 ландшафт янгыны теркәлгән. сухой травы и мусора. Корыган үләннең куркынычы шунда ки, ул хәтта очкыннан да кабынырга мөмкин. Ачык участокларда ут 5 км сагать тизлеге белән тарала. Мондый күренеш аеруча җил булганда куркыныч. В связи с установившейся жаркой, сухой и ветреной погодой на сегодняшний день существует вероятность возникновения природных пожаров. Поэтому Эссе коры җилле һава торышы аркасында бүген табигый янгыннар килеп чыгу ихтималы күп. Шуңа күрә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен искә төшерәсе килә. Агач кырылмалар, куаклар, коры үләннәр янында ачык уттан файдаланмагыз. Җыештырганнан соң җыелган чүп-чарны һәм коры үләннәрне яндырмагыз. Якын тирәнне чүп-чардан, төзелеш материалларыннан һәм коры үләннәрдән вакытында чист тартыгыз. Балалар һәм яшүсмерләр белән аңлату эшләре алып барыгыз. Аларга шырпы белән уйнарга рөхсәт итмәгез. сухой травы. Не сжигайте собранный после уборки мусор и сухую траву. Кичә 28 июльдә 14 сагать 41 минутта Урсала микрорайонының Рыжиков урамындагы гаражда янгын чыга. Ут автомобильне юк итә. Гараж стеналары һәм түшәмнәрен зарарлый. Сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Һәлак булучылар һәм җәрәхәтләнүчеләр юк. От вас и от того, как вы будете... Сездән һәм үзегез утка ничек каравыгыздан, сезнең балаларыгызның аңа каравы тора. Сак булыгыз. Әгәр янгын инде килеп чыккан икән, беренче эш итеп 101 телефоны яки 112 ашыгыч номерына шалтыратыгыз. Экстренный номер 112.
Олия Байрамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Дәвам итәбез. Әлмәттә яшәүче бер ханымны виртуаль хәрби алдаган. Ул билгесез кеше счетына 300 мең сумнан артык акча күчергән. Ярдәм итәр өчен зыян күрүче кредит рәсмиләштерә һәм бөтен акчаларын сарыф итә. Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең кизү частенә 66 яшьлек хатын мошенник алдавы турындагы ариза белән мөрәҗәгать иткән. Ханым сүзләренә караганда, агымдагы елның апрелендә социаль челтәрләрнең берсендә билгесез егетне күреп, аны дусларына өстәргә булган. Язышу башланган. Мужчина написал, что он служит. Ир чит илдә армиядә хезмәт итүен язган. Шулай ук тиздән отставкага бирергә җыенуы турында да әйтеп узган. 2 атнадан соң мошенник эшкә керешкән. Аңа ашыгыч рәвештә Әлмәткә юллама алу өчен 63,500 сум акча җибәрүләрен сораган һәм карта номерын җибәргән. Номер карты. Хатын кирәкле сумманы күчерә һәм хәрби кунакны көтә башлый. Июль уртасында җанатар яңа финанс ярдәм сорап ханымга мөрәҗәгать итә һәм 100 мең сум акча сорый. Яңа дусты үтенече буенча хатын аңа 145 мең сумнан артык акча күчерә. Бу юлы да аңа юлга акча җитми. Соңрак хатын-кызның телефонына ул посылкалы өчен 3000 доллар акча күчерергә тиеш дигән хәбәр килә. Хатын шикләнеп полициягә ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Олия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Ата-бабаларның гореф-гадәтләрен саклау, дингә тартылу изге гамәлләрдән санала. Ислам дине һәр чак чисталыкка, сафлыкка өйрәтә, иманлы булырга өнди. Ознакай районында изге урын гыйбадәтханәләр шактый һәм анда халык бик теләп йөри. Шушы көннәрдә генә Үшәлле авыл мәчетенең күркәм юбилее 25 еллыгы булып узды. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Бәйрәмгә район җитәкчелеге, дин әһелләре, авыл халкы, кунаклар җыйналган иде. Мәчет оешуның 25 еллыгы белән җыелган халыкны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев тәбрикләде. Бүген инде олы бәйрәм районыбызда. Чыннан да бу бер Үшәлле авылы халкы өчен генә түгел, Үшәлле авылыннан чыккан бик күп кешеләр өчен һәм безнең өчен дә олы бәйрәм. Гомумән районда менә шушы мәдрәсә, хәзрәт, гомумән мәчет бәйрәмнәрен без инде зурлап үткәрә башладык. Мәчет төзелү тарихына күз салыйк. 1992 елда республика күләмендә шәфкатьлелек кичәләре уза. Авылда узган шундый кичәдә 16 мең сум күләмендә акча җыела. Җыелган суммага халык җыены карары белән мәчет төзергә карар кылына. Ләкин илдә барган акча реформасы нәтиҗәсендә җыелган акча кыйммәтен югалта. Шул вакытта авыл халкы ярдәмгә күтәрелә. Үшәлле, Ишкәй, Кызыл Йолдыз, Яктыкүл авылларында яшәүче һәр гаилә мәчет төзелешенә үз өлешен кертә. Мәчет бинасы булдырылды. Һәм инде шушы 25 ел буена инде берничә тапкыр инде монда ремонт, яңарту эшләре булды. Чыннан да монда инде үзебезнең спонсорларыбыз, үзебезнең авылдашларыбызның, үзебезнең депутатларыбызның ярдәме белән мәчетнең башлангычында Исламов, Илф Атабылар, Атлас абый, алар 3 туган, алар инде буралык агачларын кайтарганнар, бөтен материалны кайтарганнар, фундаментный блоклар һәм аларның икесе менә бүген шушы чарада катнаша. Мәчет каршында бүгенге көндә шактый гына эшләр башкарыла. Быел хатын-кызлар өчен дини укулар оештырылган. Биредә шулай ук никах туйлары, әрвахларга багышлап төрле Коръән, ифтар ашлары, Корбан гаете, Ураза бәйрәме уздырыла. Чарада шулай ук район мәчетләрендә дини хезмәт куючы 47 имам-хатибка шаһадәтнамәләр тапшырылды. Бүген ике олы бәйрәм, беренчесе менә яңадан бу мәчет яңартылып үз ишекләрен ачты һәм дә икенчесе бүген имамнарга шаһадәтнама муфтиебез исеменә шаһадәтнама тапшыру. Һәм дә шушы бәйрәмне рөхсәт итегез, безнең хөрмәтле муфтиебез Камил хәзрәт исеменнән кайнар сәламнар тапшыра һәм дә тәбрикләр тапшыра. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи тааля ва баракатух. Авыл уртасында урнашкан мәчетнең нурлы эше дәвамлы булсын. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Рамил Исламов. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Башка темаларга. Владивостокта Дети Азии халыкара уеннары башланды. Анда әлмәтлеләр дә катнаша. 7нче халыкара спорт уеннары 3000-гә якын яшь катнашучыны җыйды. Алар 15 ил делегация әгъзалары. Спортчылар 19 дисциплинада 273 комплект медаль уйнатачаклар. Әлеге турнирда Татарстан составында бокс буенча Артем Борматов та катнаша. Әлмәт егете юный спорт мәктәбендә Дивон бокс клубында Раджив Низамеев, Сергей Борматов җитәкчелегендә шөгыльләнә. Бу ялларда 30 һәм 31 июльдә Әлмәт триатлон үзәгенә әвереләчәк. Калабыз пляжында Россиянең төрле төбәкләреннән 700-дән артык спортчы җыелачак. Алар 4 төрле спорт чарасында катнашачак.
Төп старт триатлон буенча Россия чемпионаты булачак. Анда илебезнең иң көчле ир-атлары һәм хатын-кызлары катнаша. Хәвескәр спортчылар һәм балалар арасында да стартлар узачак. Беренче тапкыр Әлмәттә трек хәрәкәт аппаратында имгәнүләр булган кешеләр арасында триатлон буенча Россия чемпионаты да узачак. Анда 30лап кеше катнашыр дип көтелә. Триатлон белән шөгыльләнүче һәм әлеге юнәлешне яратучы илебезнең 23 төбәге вәкилләрен иртәгә шәһәр күлендә күрергә мөмкин булачак. Приедут, конечно же, представители Федерации триатлона Россия триатлон федерациясе вәкилләре киләчәк. Алар шәһәр өчен бүләкләр дә әзерләгән. Барысын да бу көннәрдә белербез. Әлбәттә, 2 көн Шевченко урамы ябык булу шәһәр халкына берникадәр кыенлык китерер, ләкин чараның масштабын исәпкә алып зур кыенлык булмас дип ышанам. Здесь, с учетом глобальности и масштаба мероприятия, я думаю, это небольшие неудобства. Ярышлар барышында шимбә иртәнге 6-дан кичке 6-га кадәр, якшәмбе иртәнге 6-дан кичке 4-гә кадәр Шевченко урамы Төзүчеләр проспектына Маяковский урамы өлешенә кадәр автомобильләр өчен ябык булачак. Шулай ук 4А, 4Б, 6 номерлы автобус маршрутлары хәрәкәтендә үзгәрешләр көтелә. Калган автобус һәм троллейбуслар гадәти маршрут белән хәрәкәт итәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Милина Хәсәншина һәм монтаж операторы Алия Бәйрамалова күңелле яллар теләп сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.